Бу ширкангыч һәм алда ни буласы билгесез. Менә алар һәм без. Без совет власте чорында аң туплаган яшь буын. Без яңа дөнья кешеләре. Һәм безне дошман итеп кысрыклыйлар. Картлар бездән алданрак үләчәк, ә безгә аларның ялгышларында яшәргә туры киләчәк. Аларга тиздән үләсе, ә мин 2 ел элек яши генә башладым. Әгәр миңа яшь һәм җаваплы кешегә сүз әйтергә, үз фикерләрем белән яшәргә ирек бирмиләр икән, алга таба ни булыр?